Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогик университеты Силәбе өлкәһенә сәфәр кылды. Башкортстан кунаклары Коншак районының Урукүл авылында һәм Дружный касабаһында булды. Это для нас, конечно, честь, что к нам приезжают из Башкортостана, проводить с нами семинар, проводить с нами мастер-классы. Считаю, что это важно для того, чтобы возрождать национальную культуру и введение ее в школе. Бұл саяхат біздің арналған Башқұртстанның барлыққа келуіне 100 ел айқанылды. Уку йортының студентлары башкорт бейеүе, милли музыка коралдарында уйнау, дәстүри худ буенча осталык дәресләрен күрһәтте. Өлкән класс укучылары менән һөнәр хайлау буенча аралашты. Әйтеп үтәргә кирәк, университетта башкорт теле менән беррәттән сит телләр, урыс теле һәм әдәбияты, башлангыч класслар укытучысы кебек һөнәрләр алырга мөмкин. Вы берете фетр обычной формы А4, на нем делаете, соответственно, форму, которую вы хотите, и уже на нее накладываете узоры различные, значит, бисеры, ракушки и так далее. Мы к этому еще вернемся. Бундағы халық, олар шул тиклем һауһаган тиетем икән безнең шул башкорт теленә, безнең башкорт мәдәниятенә, һәм без асын күңелдән монда көн һайын сыгыш яһайбыз. Фәнни агарту эшеннән тыш, вуздың студентларын туплаган Корос театр студияһы тиле яшьлек спектаклен күрһәтте. Тамаша Бөек Ватан һугышына тиклемге авыл тормышын хүрәтләй. Актерларның уенына карап, залда утыручылар үз яшьлеген хәтерләнә. Безнең төп эшебез булып, ул профориентацион эш тора. Безгә БГПУга студентларны ялеп итәргә инде һәм унан тыш бу спектакльне алып килдек, чөнки хәзер Башкортстанның 100 еллыгы, шуга арнап әлеге вакытта йөреп ятабыз. Силәбе өлкәһендә үткән Башкорт дәүләт педагогия университеты көндәре төбәктәге Башкортстан Республикаһының вәкиле Амур Хәбибуллин вуз ректоры Салават Сагитов тырышлыгы белән тормышка ашты. Республика уку йорты хезмәткәрләре һәм җитәкчелеге урындагы оештырылу эшләренең югары кимәлдә тәэмин ителүе өчен район башлыгы Сибагатулла Әминовка рәхмәтен җиткерә.